Xayrli kun, hurmatli tomoshachilarimiz. Xayrli kun sizga da ijod sevuvchi do'stlarimiz. Гадәттәгечә шимбә һәм гадәттәгечә йолдызлык мизгилләре тапшыруы сезнең белән бергә. Күп ел элек Кунакчыл Актаныш төбәгендә бар яктан да перспектив Актаныш төбәгендә образ бию төркеме барлыкка килде. Һәм аның барлыкка килүенә гаепле кеше белән мин бүген сезне таныштырам. Таныш булыгыз, дуслар, образ бию төркеменең барлыкка китерүчеләре, аны дөньяга тудыручылары Нисо Романова һәм Роман Миндияров. Исәнмесез? Исәнмесез. Менә сөйләп бирегез әле, образ бию төркеме ничек барлыкка килде? Ничәнче елда оештыгыз сез? Биюгә булган мәхәббәт сездә каян алынды? Ничек туды һәм балаларда ул биергә мәхәббәт, биюгә мәхәббәт уятуы авыр идеме? Мы начали работать по приглашению. Без Энгель Навабович Фаттахов чакыруы белән эшли башладык. Баштарак Роман Васильевич Актанышка биюләр кую өчен килеп йөри иде. Ул постановкалар ошады һәм без Актанышка эшләргә дип килдек. Болай без Башкортстаннан Агыйдел шәһәреннән. Без эшебезне балаларны җыюдан башладык. Безгә балаларның барсы да килми иде, чөнки без эстрада юнәлешендә эшлибез. Актаныш районында күбесенчә халыкчан иҗат иде. Һәм аларга таныш булмаган юнәлештә эшләү авыррак иде. Тик бер ел үткәч, балаларда яхшы нәтиҗәләр барлыкка килә башлагач, чөнки бездә акробатикада, классикада бар. Әти-әниләр балаларның ничек эшли, ничек бии алганнарын күреп алгач, биргә теләүчеләр орта башлады. Хәзер безнең составта 150 бала шөгыльләнә. Образ бию төркемендәге малайлар һәм кызларның яраткан уенчыклары бер. Нинди икән? Хәзер күрербез. I got so much trouble on my mind. Refuse. You can let me know, but I better see, just let me go. I'm on my knees while I'm cause I don't wanna lose you. I got my arms so spread, I hope that my heart gets fed. Matter of fact, when I'm bent. Break! Come on! Break! Break! Йолдызлыкта күпме ел катнашасыз һәм созвездие йолдызлыкта созвездие йолдызлыкның бүтән конкурслар белән аермасы зурмы? Беренче елны эшли башлагач та без созвездие йолдызлыкта катнаштык. Без инде 10 ел катнашабыз. Һәр елны килеп чыкмаса, бер дә моңсуланмыйбыз, киресенчә. Бу фестиваль безне канатландыра. Ул безне бик күпкә өйрәтә.
хәтта постановкаларга да. Без биюләрне ничек дөрес итеп, яхшырак итеп куярга өйрәндек. Кызыклы костюмнарны уйлап чыгарырга шулай өйрәндек. Чөнки монда син зур тәҗрибә туплыйсың. Эш шунда, Созвездие йолдызлык фестивалендә без ирекле, без сойлый алабыз. Бию, хореография юнәлешендә син төрле идеялар уйлап чыгара аласың. Бүтән төрле фестивальләрнең күбесе иҗат ачышына кысалар куя. Эстрада дисәң эстрада гына, заманча тик заманча, халык тулысынча халык юнәлеше генә, стилизацияләре аерым. Бу фестивальдә мондый каты кысалар юк һәм бу иркен суларга ярдәм итә. Хореографларга иҗат иреклеге бирә.
Әлбәттә, иң яқты хәтирә ул фестивальдә беренче тапкыр катнашу. Һәм инде менә образ бию төркеменең беренче катнашуы качан булган микән? Нинди бию белән катнашты бу Актаныш төркеме? Шуның турында белешик әле. Самый первый наш номер. Иң беренче безнең Был номерыбыз это коробка с сюрпризом дип атала иде. 6-7 яшьтәге балалар катнашты. Беренче ел шөгыльләнгәндә балалар әле бик нык түгелләр иде. Әмма ләкин без барыбер тырыштык, катнаштык һәм шул мизгелдә безне күреп алдылар. Икенче елны без Яблоко раздора биюен куйдык. Ул биюдә бик ошады һәм аңа бик яхшы клип төшерелде. Бик матур иде ул. Һәм Раиля Гарипова бер вакыт яныбызга килеп, Роман Васильевичка әйдә инде әпипәне куй. Әпипә кирәк сезгә диде. Һәм без әпипә биюен куйдык. Әйтергә кирәк, бу бию сәхнәдә инде беренче ел гына түгел, ул эшли. Без аны төрле конкурсларга алып йөрибез һәм гран-при беренче урыннар яулыйбыз.
Менә шул мизгелдән без тик стилизацияле татар биюләрен куя башладык. Ничектер янып киттек без татар биюләре белән Роман Васильевич белән. Элек кызыксынмый идек, ә хәзер тик шул юнәлештә генә эшлибез. Менә сез 10 ел дәвамында катнашасыз. Әлбәттә, биюләр төрле булырга тиеш. Әлбәттә, татар стилизацияле биюләр дә бар. Ә менә аның өчен идеялар каян аласыз сез биюләр өчен? Идеи танцев, конечно, мы... Бию идеялары өстеннән әлбәттә без бик озак уйлыйбыз, озак эшлибез, тырышып. Паучки бию мәсәлән, идеясын мин Муха-Цикатуха әкиятеннән алдым. Ул минем башыма килде. Тышкан белән сыр идеясы, ул бик катлаулы тема түгел, әмма балалар өчен ул бик җиңел, җиткерелә. Балалар аны аңлый алалар. Гомумән, бию идеяләре, белмим, ничектер башта барлыкка килә, башта туа. Һәм ул идеялар гел уңышлы булып чыкмыйлар, кайчакта начар булып та чыгалар. Минемчә, иҗат кешеләрендә алай булырга тиеш тә. Сез хәзерге вакытта 3 җитәкче. Сезнең төркемдә 150дән артык бала катнаша. Сезгә кем ярдәм итә? Костюмнарны алсаң, дөресен әйткәндә, без Роман белән үзебез уйлап чыгарабыз. Монда безгә ярдәм итүчеләр юк. Без бик күп рәсемнәр ясыйбыз, кайчакта тегәбез дә, ошамаса яңадан тегәбез, бүтән тукымалар алып, яңадан теккән очраклар да була. Менә шулай инде бездә үзебез барысын да үзебез башкарабыз. Музыканы алганда, язу, биюгә туры китерү, җайлаштыру, безнең идеяларны тормышка ашыру, бу Роман Васильевич. Әйе, ул бу эштә безнең гений. Әти-әниләр каршы килмиме? Сез балалар белән гел шөгыльләнәсез, аларның укуларына комачаулый дип әйтмиләрме? Ну,
Родители, я Әти-әниләр, мин аларга зур сорау бирәм. Балаларның бийселәре килә икән, алар стабиль рәвештә йөрергә тиеш. Әгәр алар өчен бу авыр икән, аларга уку белән шөгыльләнергә комачаулы икән, сайларга кирәк әлбәттә. Биюгә йөрисез икән, димәк йөрисез. Менә шулай. Бездә бию белән бик серьез. Серьезно. Дәресләрне калдырырга рөхсәт итмибез. Тик авыру сәбәплегенә һәм инде гаиләдәге хәлләр белән бәйле булса. Менә Созвездие йолдызлык фестиваленең файдасы бар диләр. Аның файдасы нәрсәдә? Әйдәгез, моның турында да җитәкчеләрдән сорыйк. Әлбәттә, без бүтән төрле конкурсларда да катнашабыз. Созвездие йолдызлыкка әзерләгән номерларны бүтән конкурсларда башкарабыз. Ләкин бию идеясы, постановкасы Созвездие йолдызлыкта барлыкка килә. Тагын бер кабатлыйм, Созвездие йолдызлык ул бик көчле мәктәп. Һәм бүтән фестивальләргә барганда, мәсәлән, Сочига, Кырымга барган идек без беренче урыннар яулап кайта идек. Безгә алкышладылар, мактый иделәр. Татарстанда балалар ничек бийләр, нинди биюләр куялар дип. Кинуло солнышко из-за серых туч, золотистым зернышком прыгнул первый луч. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. И от этой песенки тает тишина, и с ручьями весело прыгает весна. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает Мама, я влюбился в девочку одну. Ей уже 5 лет. Я невеста. Алар бигәндә җанын биреп бийләр. Аларга шул җанны кертүе һичшиксез җиңел түгел. Шуңа күрә быелгы фестивальдә дә менә 20нче фестивальдә бик җиңүгә багышланган биюләр күп иде. Менә сезнең репертуарда бик җиңүгә багышланган номерлар бармы? Аларны куюы авырмы? Балалар белән шул рәвештә эшләүе җиңелме? Яисә җиңел түгелме? Бүйек ватан сугыш темасы ул балалар өчен җиңел тема түгел. Аны балаларга авыр уйлар белән тәкъдим итсәң, балалар аны аңламаска мөмкин. Постановка кызык, шатлыклы булырга тиеш. Шуңа күрә бездә татарча солдатлар бию идеясы барлыкка килде.
веселый танец. Сөйнішлі бию, балалар үшін. Балалар гіл марш атлап Ура, ура, ура. деп үйрелер. Созвездие Йылдызлык фестивалына сізге түшірем. Бұйыл 20 ел. Һәм инде бу юбилей елында менә яраткан бердән бер фестивалебызга нинди теләкләр юлар идегез? Ну, что бы я хотела пожелать? Нәрсә теләр идем мин? Бу фестиваль алга таба да чәчәк атсын. Чөнки, чынлап әйткәндә, бу фестиваль белән бөтен Татарстан яши хәзер. Балалар ансыз үзләрен күз алдына китерә алмыйлар. Шуңа күрә балаларга ул бик кирәк. Сәхнәгә чыккач, балалар бәхеттән янып торалар. Сәхнәдә фотога төшү дә үзе бер бәхет алар өчен. Безнең балалар һәр елны бу фестивальгә әзерләнәләр. Шуңа күрә ул балаларга чыннан да бик кирәк. Җитәкчеләргә дә әлбәттә. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүгенге тапшыруның төп геройлары булып образ бию төркеменең җитәкчеләре Ниса Романова һәм Роман Минзияров булдылар. Ә без сезнең белән бүгенгә саубулашабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр исән-амин булыгыз. Пока-пока.